Госпиталь ишекләре язулы. Госпитальдә кемнәр генә белми икән Фазылны. Сугышка кадәр эшләгән Донбасс шахталарында эшләгән исме төшмәгән мактау такталарыннан. Егетнең дә егет ул сугышларда сугышкан, бер вакытны 3 танкка тиелеп килгән дошман. Гранаталар тоткан Фазыл шак каттырган халыкны, шүлмәк кебек шәлпәрәмә китергән 3 танкны. Бакчасында госпиталь. Кәрнисләре шелтәрле. Фазыл бер кызга хат яза. Хаты барып җитәрме? Хатының соңгы юлларын ул җырлар белән тутыра. Без дә берсен җырлап үтик, җырлары ла ни тора. Алкадым түшләреңә, гөл кадым түшләреңә, былбыл булып гөлләргә кунып керәсең түшләремә, былбыл булып гөлләргә кунып керәсең түшләремә. Yazıp bitiren ул хатын башын кулына салып, язган җырларын укый, бик тирән сугыш алып, егетләр бирегез ди, әнә шул гармунны зинһар китереп бирегез ди. Ала кулына гармунын, ача тәрәзәләрне, җилпеп җибәрә кичке ак шелтәр пәрдәләрне. Фазыл карый зәңгәр күккә, күктә алтын йолдызлар, ә бакчада чәчәк тотып, ял итеп йөри кызлар, шәп-шәп утлап килә берсе, шәһәр кызыдыр күзе, Чирмешән буенда үскән шомыртлар кебек күзе, бакча буйлап килә ул кыз бөдрә чәчләрен тарап, үзе уйный, үзе җырлый, Фазыл ул кызга карап. Агыйделнең буйларында чәчәк микән, гөл микән, бер елмаеп күздә салмый, әллә ул түгел микән, бер елмаеп күздә салмый, әллә ул түгел микән. Кем белсен, улмы, түгелме? Тик кызлары елмаеп суза Фазылга язгы чәчәк бәйләмен. Китеп бераз баргач, тагын карый әйләнеп. Пәрдәләрне җилпи тәрәзәдән җил бәрә, күз текәп киткән шул кызга Фазыл сызып җибәрә. Сараски яшел гармун, көмеш кыңгыраулары, шул көмеш кыңгырауларның кички яңгыраулары әллә нишләтә күңелне. Тирән сулыйсы килә. Тирән сулыш алып дуслар, бер җырлыйсы килә. Ватаным өчен гомерем, көчем, төзәлде ярам, данлы сугышка яңадан барам. Мин китәм иркән сугышка, сагынганда җырларсың, үлсәм хәбәр итәр дуслар, мактап хат язар комиссар, үкси еларсың. Батырны үлем алмый. Bir görüşürüz әле. Күзләрне күзгә текәшеп, күгәрчен кебек гөрләшеп, bir үбешербез әле. Тын калып тыңлый бу җырны, күктә алтын йолдызлар, ә бакчада чәчәк тотып, ял итеп йөри кызлар. Сараски яшел гармун, көмеш кыңгыраулары, шул көмеш кыңгырауларның кички яңгыраулары әллә нишләтә күңелне, тирән сулыйсы килә. Тирән сулыш алып дуслар, бер җырлыйсы килә.